Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ішкі эшләр министрлыгының әлмәт бүлеге актуаль темалар күтәрә. Әлмәтлеләр мордва телендә диктант язды. Калабызның 70 еллыгы уңайыннан яңа күргәзмә ачылды. Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлеге башлыгы Алим Атакулов полицияның агымдагы елның 9 айындагы эшенә йомгак ясады. Матбугат конференциясе кысаларында журналистларга җинаятьләрне ачу статистикасын китерделәр. Кыргылдарларның хәйләләренә ничек эләкмәскә икән искә төшерделәр һәм кадрлар кыенлыклары белән уртаклаштылар. Алим Атакулов бәяләүенчә, Әлмәттә криминаль вәзгыять тотрыклы дип бәяләнә. Агымдагы елның 9 айында Әлмәт районында 2096 җинаять кылынган. Бу узган ел белән чагыштырганда 16%-ка күбрәк. Үсешнең төп сәбәбе кыргылдарларның артуы. Узган елда аларның саны 730 булса, бу елның 9 айында 983. Часть народа у нас очень сильно хочет заработать. Имея несколько миллионов в запасе на книжку, они хотят еще больше и вкладывают во всякие нужно, не нужно, вот эти вот все, скажем так, финансовые пирамиды. Монда эшләрнең ачылышы 23%. Кыргылдарлар кешеләрнең шәхси акчаларын гына алып калмый, миллионнар белән исәпләнүче суммага кредитлар алырга да мәҗбүр итә. На первом этапе, в течение 1-2 дней они вкладывают 5, 6, 7, 10 тысяч. И буквально через 2 дня им где-то перечисляют 2-3 тысячи инвестиций. То есть они действительно ложатся на их счет, они их видят. Ну и, соответственно, после этого миллионы. Журналистлар белән очрашуда кадрлар дефициты мәсьәләсен дә шитләтеп үтмәделәр. Бүген ул аеруча кискен күзәтелә. Бүген аттестацияланган состав тулы булсын өчен 92 кеше җитми. Бу 21,6% дигән сүз. Төп сәбәпләр нормалаштырылмаган график һәм карьера башында түбән түләүләр. Әмма 1 октябрьдан хезмәт хакы индексацияләнде ди җитәкче. Өстәвенә яшь чикләүләр дә үзгәрде. На сегодняшний день у нас на законодательном уровне увеличили предельный возраст приема на службу. То есть это до 50 лет. Раньше у нас 45 максимальный прием на службу был, сейчас 50 лет. По некоторым категориям даже до 55. Ішкі эшләр идарәсендә хезмәт итүнең тагын берничә өстенлеге бар. Дәрәҗә һәм еллар буе хезмәт иткән өчен өстәмә түләү, бушлай дәвалану, карьера үсеше, салым ташламалары, шифаханәгә юлламалар, торак сатып алу өчен түләүләр һәм 20 ел хезмәт иткәннән соң пенсиягә чыгу мөмкинлеге. Есть определенный перечень служб, это у нас ИВС, ГАИ, где у нас день учитывается за 1,5. То есть при нормальном раскладе 15 лет человек отработал, он уже может уйти на льготную пенсию. Да, наверное, пенсии небольшие, но вот в 40 лет, то есть если человек отслужил в армии, пришел, в 39 лет он пенсионер. Шул ук вакытта полициядә карьера башлау хәзер җиңелрәк. Төп таләпләр ике генә: Россия гражданины һәм хөкем ителмәгән булу. Бүген Татарстанда Идел буе халыкларының туган телләрендә диктант төбәк акциясе узды. Бу чара халыклар бердәмлеге уңаеннан уздырыла торган даими күренеш. Аның максаты Чуаш, Мари, Удмурт, Мордва телләрен саклап калу, туган телләрендә аралашуга теләк уяту. Диктантта теләгән яшенә, милләтенә, социаль статусына һәм туган телен белү дәрәҗәсенә карамастан һәркем катнаша ала. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Татар, урыс, чуаш һәм мордва. Бүген Әлмәт районы территориясендә башлыча әнә шушы милләт вәкилләре яши. Һәм бүген аларның барысы да үз телләрендә диктант яза. Мисал өчен 4-нче мәктәп базасында мордва телендә диктант язалар. Школа Сувасинцечи. Сёрмадези Лидия Федоровна Макулова. Елизавета Фокина мордва кызы. Туган телен бик яхшы аңласа да, ана телендә тормышта ул аралашмый. Гәрчә ел саен туган теленнән олимпиадаларда катнаша, җиңү яулый. Диктант язар өчен дә бик рәхәтләнеп теләк белдергән. Это просто наш родной язык. Давно уже изучаем с начальных классов. Родители у нас это мордва. Вот решили тоже принять участие. 4-нче мәктәпнең югары Акташ филиалы педагогы Мария Федоровна Якунина сүзләренчә, кызганычка каршы мордва теленең тормышта кулланылышы кимегәннән кими бара. Моны остаз гаиләдә аралашу булмаганга шулай дип саный. Как и родители не очень хотят изучать свой родной язык, к сожалению, дети. Но мы стараемся привить им любовь через различные мероприятия, через танцы, те же игрушки, те же поделки. Дети с удовольствием занимаются творчеством,
Через творчество уж в основном. Диалекталь yoktан мордва теле дүрт түргә бүленә. Эрзи, мокша, шокша һәм каратай. Кома аръягында башлыча макша диалектын куллансалар, Әлмәт районында эрзи. Ә менә шокша һәм каратай авыллары бармак белән генә санарлык калган дип укытучы. 4нче мәктәп базасында исә диктантны эрзи диалектында яздылар. 18 катнашучы арасында өлкәннәр дә, мәктәп укучылары да бар. Мордва теле грамматикасында рус теленнән аермалы буларак 12 килеш бар. Татар теле белән дә охшашлыгы бар. В арзянском языке, как и в макшанском языке, есть послесловие. То есть у нас нет предлогов, во-первых. Во-вторых, у нас 12 падежей. В русском языке вы знаете, что 6 падежей. У нас 12 падежей. У нас, как и в татарском языке, нет склонений по родам. Туган телдә диктант халыклар бердәмлеге көненә багышланган ирекле акция. Ул Татарстанда яшәүче халыкларның туган телләренә кызыксыну уятуын максат итә. Әлмәт районында акциягә чуашлар да кушылды. Алар үз телләрендә диктантны Сәрән, Иске һәм Яңа Суркина, Ерсубай авылы мәктәпләрендә яза алды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда гамәлгә кертелгән алдынгылар хәрәкәте Әлмәт бүлеге яңа активистлар һәм әйдаманнар белән тулланды. Очрашу калабызның балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә узды. Чара башында алдынгылар советы җирле бүлегенең рәисләрен сайладылар. Бу урынга үз кандидатураларын 10 кеше тәкъдим итте. Һәрбере үзләре турында сөйләп, максатлары белән уртаклашты. Сайлап алу хәрәкәтнең ВКонтакте шелтәрендәге төркемендә тавыш бирү юлы белән барачак. Няшин Роман, Газизов Хайдар, Долженов Матвей, Суфиева Камила. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгенә җыелган әлеге егет-кызлар юкка гына түгәрәк озап басмаган. Алдынгылар хәрәкәте иң башта республикабызның киләчәге булган үсмерләр һәм яшьләрне бер йодрык булып берләшүен максат итә. Илебезнең Совет чоры тарихында булган идеологик тәрбиянең иң яхшы тәҗрибәсенә таянып үсә торган бу юнәлеш активистларына шулай ук күкрәк билгеләре һәм махсус беләзекләр тапшырдылар. Шуннан соң барысы өчен дә Россия гимны яңгырады. Алдынгылар хәрәкәтенең Әлмәт бүлеге 62 уку йортында беренче ел оешмаларын булдырды. Араларында лидер булырга теләүчеләр дә шактый. Алдынгылар советында катнашучылар үз идеяләрен үстерү, тормышка ашыру буенча ярдәм ала алачаклар. Кемдер экология, волонтерлык, спорт юнәлешендә үсәргә тели, барысы да ватанга тугрылык, мәхәббәт идеяләре белән яна. Председатель совета, местного совета первых – это ребенок или это тот лидер, тот человек, тот подросток, который будет представлять наш Альметьевский район в региональном совете первых на Республике Татарстан. Рәдифә Нугманова, Светлана Антонова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның 70 еллыгы уңаеннан Әлмәт картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Биредә нефть башкаласының данлыклы рәссамнары, Әлмәт сәнгать мәктәбе укытучылары һәм укучыларының иҗат җимешләре белән танышырга була. Күргәзмәгә килгән һәркем таныш урамнар һәм биналар күрә. Картиналар калабызның тарихи урыннарын да күрсәтә, Әлмәтебезгә тагын бер кат гашыйк та иттерә. Посвящать свои работы любимому городу художники очень хотелось бы, должны всегда. Это пожелание, просьба, наверное, все в одном флаконе. Я не думаю, что вот эти работы могут потерять актуальность. Никогда. Әлмәт балалар сәнгать мәктәбе директоры Павел Дроздов укытучыларның эшләре күргәзмәсенең иҗади рухландыручысы. Бу әсәрләр графика, рәсем сәнгате, скульптура кебек төрле техникаларда һәм жанрларда эшләнгән, керамика, тиридән ясалган эшләр кебек декоратив гамәли сәнгать белән дә биредә танышып була. Среди детских художественных школ и школ искусств города был организован конкурс «Мой любимый Альметьевск, город мой родной». И здесь на выставке представлены работы учащихся, которые уже вышли в финал и заняли призовые места. Работы выполнены акварелью, гуашью, маслом, темпером, то есть в разных техниках. Графика тоже представлена. Күргәзмәдә Вячеслав Терентьев, Вера Бушурова, Владимир Пиандин, Николай Петров, Ришат Гомәров һәм башка сәләтле рәссамнарның этюдлары һәм шәһәр пейзажлары белән танышып була. Своей любви к этому городу художники и решили рассказать пластическим языком живописи, акварельной живописи на своих полотнах. Причем то, что представлено в этом зале, это работы художников ныне здравствующих, творящих и рассказывающих о своем любимом городе, и работы из фондов, которые уже хранятся у нас в музее, в наших фондах.
Картиналар галереясы коллективы тамашачыларны көтә. Рәссамнарга иҗат итәргә һәм үз хезмәтләрендә яраткан Әлмәтне дә донларга чакыра. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 28 октябрь бүтін дөнья дзюдо көне. Ул Халыкара дзюдо федерациясы инициативасы буенча беренче тапкыр 2011 елда уза. Инде 12 ел бу дата әлеге спорт белән тормышын бәйләгән һәркемнең һөнәри бәйрәме. Передвижение боком, руки поднять и передвижение боком. Вот так, поехали. Республиканың дзюдо федерациясы вәкилләре һәм Россия җыелма командасына керүче спортчылар белән оештырылган мастер-класс 16-нчы мәктәптә узды. Анда юношь спорт мәктәбендә дзюдо белән шөгыльләнүче әлмәтлеләр катнашты. К нашему мастер-классу присоединились Егофаров Карим, член сборной России, Белаш София, тоже является членом сборной России до 18 лет. Әлмәт спортчылары республиканың төрле почмакларында гына түгел, илебезнең шәһәр һәм авылларына да йөреп, уңыш серләре белән уртаклашырга хыяллана. Было очень интересно, я узнал много чего, узнал, как правильно делать приемы. Если я неправильно делал, меня всегда подправляли. Мне вот интересно, когда они объясняют приемы, как заходить, как захваты брать. Мне это очень интересно. Шара Татарстанда дзюдо үстерү программасы кысаларында узды. Программа төрле яшь төркеме өчен каралган. Сабыйлар дөрес йөрергә, йөгерергә, мәтәлчек атарга өйрәнсә, мәктәп укучылары хәрәкәтләр дөрестлегенә, куркыныч ноктадан дөрес китүгә һәм башка нечкәлекләргә өйрәнә. Төп максат республикабызда әлеге спортны популярлаштыру. Большая работа проводится именно с детьми, с подростковым возрастом, которые, в принципе, в дальнейшем и должны принести нам медали в нашу копилку сборной республики. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Фиджитал Алмет дип аталган ярышлар узачак. Фиджитал спорт чарасы 3-4 ноябрьдә инженерлар лицейында оештырылачак. Катнашучылар 6 дисциплинада ярышачак. Фиджитал футбол, баскетбол, стратегия, узыш, фиджитал көрәш. Шулай ук өстәмә дисциплина Just Dance дип аталучы ритм симуляторы. Әлмәтнең мәктәп укучылары һәм студентлары катнаша ала. Гариза 30 октябрьгә кадәр экранда күрсәтелгән сайтта кабул ителә. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.